MTV. Октябрь дейбіз достар, салқын дейбіз, зарланабыз. Бит октябрь айы бізге яңа елны якын айта. Яңа ел дигәч инде кыш бабайы, бүләкләре, күчтәнәчләр күз алдына килә. Мин Рифат Зарипов сезгә җырлау китапшыруында күңелле кайф, җырлар, моңлар һәм иң күңелле уенчыларны алып килдем. Әйдәгез әле, шулай булгач, иң дәртле уенчыларыбыз белән дә танышып узыйк. Минем оң якында утырган яшь төркемнәребезнең берсе бәхетле төркеме егетләре. Дуслар, кайфлар ничек? Кайфлар бик тә яхшы, яңа килеп җиттек менә Уфадан ук. Ерак араларына якын идеп. Бәхетле төркеме булгач, исеменә җисеме туры килеп торырга тиеш диләр. Сез бәхетлеме? Шын күңелдән. Әлбәттә бәхетле. Шундый хисләр белән әлбәттә бәхетле булгач, бәхетле булырга насыйп булсын иде. Һәм сезнең көндәшләрегез белән дә таныштырып үтәм. Шулай ук сезнең каршыгызда утыралар. Алар да булса Айгөл Закирҗанова белән Руслан Аморус. Алкышлар! Айгөл, кайфлар? Бик шәп, Әйбәтме? әйбәт. Руслан, синеке? Бик яхшы, рәхмәт. Бик яхшы. Яхшы булгач, без дә бик шат. Инде уенчыларыбыздан таныштык, дуслар. Хәзер уенның кагыйдәләрен аңлатып үтәм. Уен башланганчы, сез һәрбер команда үзегезнең, менә төркемнәрегезнең исемнәре бар. Менә уенда катнашканда да һәрбер команданың үзенең матур исеме булырга тиеш. Нинди исем кушабыз сезнең командага? Без әлбәттә бәхетле. Бәхетлек төркеменә Ерак кирәкме? Ерак эзләргә дә түгел, шуннан да бәхетле төркеменең команданың исеме дә бәхетле булып калачак. Бәхетле төркеме, бәхетле дуэты егетләре Филус Вәлиев һәм Лев Кулушев. Башкортстанда яшәп иҗат итүче яшь тандем. Икесе дә җырга моңга гашыйк. Икесе дә татар-башкорт эстрадасының танылган җырчысы булырга хыяллана. Егетләрнең берсе зирәгрәк, икенчесе җитезрәк икән. Җырлаокига алар менә шул сыйфатлары барлыгын дәлилләргә килгән. Карап карыйк, бәлки җиңерләр дә. Менә сезнең команданың исеме ничек булганын? Безнең исемебез була Тәмле. Төркеме. Тәмле? Әйе. Тәмле төркеме Руслан Амурус һәм Айгөл Закирҗанова. Татар эстрадасының яшь җырчылары Руслан Амурус ике йөрәк клипы белән топ клип хит парадының алдынгылары рәтеннән төшмәсә, Айгөл Закирҗанова мәхрүм иттең клипы белән яшьлек тавышы хит парадында беренчелекне еш яулады. Руслан да, Айгөл дә татар эстрадасы белән кызыксынып, һәр даим Татмус ТВ телеканалын карый икән. Димәк, җырлаукиның җиңүчесе булырга шанслары бар. Уңышлар телик. Тәмле командасына каршы бәхетле командасы уйный. Менә һәрберегезнең дә менә уен барышында кул күтәреп, алдан кычкырып, мин әйттем, юк, мин беренче җавап бирдем дип, талаш ызгышка китмәсен өчен һәрбер команданың үзенең сигналы булырга тиеш. Җавапны беләсез икән, үзегезнең һәрбер кычкыру сигналы булырга тиеш. Шулай ук, менә сезнең командага хәзер кычкыру тавышын тәмле командасы куша, тәмле командасына бәхетле командасы куша. Нинди исем бирәбез? Нинди кычкыру? Әйдәгез аларныкы кыйгак булсын. Кыйгак? Кыйгак дип кычкырырлар. Кыйгак дип кычкырырга тиеш буласыз. Җавапны табасыз икән, җавапны беләсез икән, кыйгак дип кычкыра алабызмы? 1 2 3 Кыйгак. Кыйгак. Аңлашылды. Һәм инде сез дә аларга нинди дә булса бер кызык кычкыру исеме. Чирик. Чирик дип әйтергә тиеш булалар, әйме? Әйтә алабызмы икән? 1 2 3 Чирик. Аңлашылды. Һәрберебезнең дә хәзер кычкыру сигналлары билгеле. Шулай итеп, дуслар, җырлау көне дәвам итеп, беренче турны башлыйк әле. Шулай итеп, дуслар, беренче турга аяк басыр алдыннан мин Руслан дус синнән сорыйм әле. Иҗатта нинди яңалыкларың бар, ниләр майтарып йөрисең? Сөйлә әле менә безгә, тамашачыларга. Менә киләчәк көннәрдә яңа җырым чыга һәм клип шуңа чыгачак. Күрерсез, бик ошар дип уйлап торам. Тиздән Алла бирсә, яңа клип белән барлык тамашачыларны сөендерергә уйлыйсың инде. Әйе. Үзең язган җырмы? Үзем дә яздым һәм Булыштылар да. әйттеләм, Анна Поповадан да участие принимала. Анна Попова сүзләренә. Кие синеке? Әйе, минеке. Ярар, уңышлар насыйп булсын Руслан сиңа. Беренче турда, дуслар, без экран белән уйныйбыз. Экранда 3 сүрәт барлыкка киләчәк. Сезгә бары тик шушы 3 сүрәтне карап, анда яшеренгән җыр, нинди җыр һәм кем башкарганын сезгә тулы дөрес җавап әйтәсез икән, сезгә 10 балл бирелә командаларга. Инде ничек кычкырырга икән, һәрберегезнең сигналлары бар.
Башлыйбыз, игътибар экранга. Менә бит 3 сүрәт сезнең күз алдыгызда. Ноталар тоткан бер ханым басып тора. Поезд юлы. Нәрсә ул? Мондый гына юл мул. Гадәти юл, трасса, туман. Һәм мәхәббәтле парлар. Нинди җыр булырга мөмкин бу? Уйлыйбыз. Беренче рәсем. Инде тәмле командасы Зәңгәр туман. баштан Чирик-чирик. Чирик, тәмле командасынан чирик ишеттек. Нинди Зәңгәр туман, җыры Венера Ганиева. Зәңгәр туман, Венера Ганиева, әйме? Ага, сездән вариантлар бармы? Шул ук вариантка килдек инде безгә. Шул ук вариантка килдегез. Карыйбыз экранга. Венера Ганиева, шуннан да зәңгәр туман. Искәнегез бардыр бу җырны? Бар әлбәттә. Инде дөрес төгәл җавапны беренчеләрдән булып. Сез әйттегез, шуңа күрә 10 балны сезгә биреп куябыз. Яйып, кычкырып кушапсагыз да бер каршы түгелбез. Дуслар, әкрен генә дәвам итәбез, әз генә үзебезне кулга алабыз, игътибарны юнәлтәбез һәм дөрес төгәл җавапларны әйтәбез. Игътибар экранга. Ага. Ваеннар. Ваеннарны күргәч инде әлбәттә безнең татар эстрадасы. Илсаф, чирик-чирик. Чирик. Илсаф коендар арасында. Илсаф кайыннар арасында. Нинди җыры бар Илсафның кайыннар арасында дигән? Ой, Илсаф түгел. Ялгыш әйтәм, Рәсим Низамов. Рәсим Низамовның. Сездән вариантлар бармы? Әйе, без әзерләнеп килдек монда. Сез әзерләнеп килдегез. Менә бер генә вариант булды, шулай ук тәмле командасыннан игътибар экранга карыйбыз. Кайсы син байрал митик торам, ялгыш кайынды кышканымын, мин аны син дип торам. Тәмле командасына тагын бер 10 балл эшләре, дуслар. Бәхетле командасы, сез карап кына утырырга дип килдегез мәллә? Күрше команда сукланып карап утырабыз әле. Менә шуны дәвам итәбезме, әллә инде үзебездә җавап бирергә омтылабызмы? Ансын 3нче сүрәттә күрербез. Кыйгак. Бәхетле командасыннан да тавыш чыкты. Кыйгак. Элвин Грей кияүгә. Элвин Грей Кияүгә. кияүгә, нәрсә кияүгә? Чыксын миңа. Кияүгә чык син миңа. Шулай микән? Карыйбыз экранга. Шуннан да җавап дөрес, бик дөрес. Элвин Грей кияүгә чык син миңа дигән җыры. 10 балл сезгә, алкышлап бер куанып, көчле итеп кушалып алыгыз үзебезгә. Һәм соңгы 4нчесенә дә игътибарыбызны юнәлтәбез, экранга карыйбыз. Ага. Бу чирик-чирик. Чирик, тәмле командасыннан Дөрес булса Рафина Ганиуллина. Рәфинә Ганиуллинаның нинди җыры? Түзә йөрәк. Түзә йөрәк? Юк. Чирик. Ике йөрәк? Бергә яна. Возможно. Ике йөрәк, бергә яна можно, янсын ике йөрәк. Әҗр нинди җыр? Руслан Амуров җырлый. Руслан Амуров җырлый. Дөрес дип әйтеп булмый, дөрес түгел. Ошаган гына. Бәхетле, сезнең бәлки берәр фикерләр, вариантлар бардыр. Синең җыр бу. Бәлки Ике йөрәк. Нет. Мин әзгәсенә булышам. Син дөрес юлда. Вот клибында күргән бар. Клибында күргән бар. Минем җыр. Мин кем? Рифат Зарипов. Рифат Зариповның нинди җыры булырга мөмкин? Сине күрәм. Сине күреп, әйе, дөрес. Эй, Аллага шөкер, инде бергәләшеп ярып чыктык. Шәп клип. Рәхмәт генә. Юлларымда йөрим, сине йөрим күзләп, җырлау кине эзләп йөрим әле, дуслар. Шулай итеп, Аллага тапшырып, беренче турны батыр итеп, дөрес итеп, сезгә 10 балны биреп куябыз да, күчәбез икенче турга. Икенче турны башлап җибәрер алдыннан, менә бердән-бер 4 җигет арасында бердән-бер сөйкемле, гүзәл, сулу, Айгөл. Син утырасың. Айгөл, сиңа шундый бер сорау. TMTV Production белән инде син матур гына бер клип чыккан идең. Әйе. Тагын берәрен төшерергә уйлар, планнар юкмы? Алла бирсә, Рифат, 2нче елга дип уйлап торам. 2нче елга, җәй көне. Инде, әйе, җәй көне булырмы инде, ансы яз көнеме? Идеясы да бар инде, башымда менә әйләнеп тора. Җыр нәрсә турында? Мәхәббәт? Әлегә әйтмим, юк, мәхәббәт түгел.
Әлегә сер булып калсын, әлегә сер. әйе. Шушы планнарың чынга ашсын айгыр синең. Амин, шулай булсын. Уңышлар телибез сиңа. Рәхмәт. Һәм икенче турга күчәбез, дуслар. Икенче турда инде без хәзер уйнаячакбыз. Шулай ук экран белән, экранда төрле сүзләр чыгачак, сүз тизмәләр дип әйтик инде. Алар урыннары белән буталган. Ул да булса бер җырдан инде ул билгеле. Сезгә бары тик шушы сүзләргә карап, кайсы җырдан һәм кемнең җырыннан икәнен генә әйтергә кирәк. Дөрес җавап әйтәсез икән, әлбәттә 10 балл сезнеке. Айыра алмый. Айыра алмый. Кайсы җырда булырга мөмкин мондый сүз айыра алмый дигән. Ялгыз. Әйдәгез тагын бер сүзен чыгарабыз сезгә. Син дип. Бәлки үзегездән бер вариантлар бардыр, аерылмагыздан кала. Айгөл, нинди вариантлар бар? Кайсы кайында? Кайсысын айыра алмыйк торам, чирик. Чирик. Менә бит чирик булгач инде сездән сорыйбыз. Ышып китәсең инде бүген. Айгөл. Рәсим Низамов. Рәсим Низамов? Айырлар арасында. Кайыннар арасында Рәсим Низамов. Шулай микән, юк микән? Безгә хәзер экран күрсәтер. Кайсы син? Айыра алмый тик торам. 10 балл сезнеке. Айгөл, кесәгә салып куйсаң да була 10 баллны. Руслан куанып утыра әле монда. Ай, малай монда. Дәвам итәбез. Гашыйк булып. Тиле. Шомырт. Гашыйк булып, шомырт. Бәхетләр. Андый җырлар ишеткәнегез бармы? Үзегезнең репертуарда юкмы? Шомырт дигән җыр гашыйк булып. Шомырт турында юк. Шомыртның башкортчасын ничек була әле? Муел. Муел, менә бит анысын беләсез. Сирен, шомырт. Кемнең җыры булырга мөмкин? Тәмле. Шомыр. Сирин. Раяз Васихов. Раяз Васиховның Сирен чәчкәләре. Сирен чәчкәләре Раяз Васиховның андый җыры бар, әмма ләкин аның сирен җырында шомырт дигән сүз юк. Кергән бит әле монда. Менә шомырты да, сиренне дә, гашыйк булуы да. Кайсын бирим ди. Кайсысын бирим менә дигән язган. Дуслар, инде 4 сүздә чыкты. 4 сүздән фикерләр булды, әмма ләкин дөрес вариант булмады. Бу Ришат Фазли Әхмәтовның ак шомыртта ак сирен дигән сүз. Дискәнегез бармы? Бар бит әйме? Ну менә әлбәттә ул булай ишеткән, күргән бар шикелле, әмма ләкин уйный башлагач әз генә каушатып та җибәргәндер бәлки. Дәвам итәбез. Мине яратам дип уйлый күрмәгез. Мин яратам гына. Мин яратам. Бер кем кирәкми. Чирик, Айгөл. Илназ Гарипов битте китте. Илназ Гарипов бетте китте дип уйлыйсың, әмма ләкин ул түгел шул. Бер кем кирәкми. Менә Илназы дөрес инде. Әйт. Нинди җыр? Ышанам. Илназ Чирик мин яратам Илназ Сафиуллин. Илназ Сафиуллин диде. Әйтеп бетер инде. Койгак тавышлары. Менә бит сүзе чыккан бит инде. Мин сине яратам. Койгак бит алар. Мин яратам сине. Дөрес. Афарин. Илназ Сафиуллин, мин яратам сине. Менә бит бәхетлегә дә 10 балл биреп куйык әле. Афарин егетләр, бик зур рәхмәт. Дөрес җавапларыгыз өчен. Дәвам итәбез. Койгак әйтергән унутмагыз. Әйе, кыйгак әйтергә онытмагыз диләр. Җилләр. Кемнең җырында бар мондый сүзләр? Җилләр. Газапларны, сагышларны. Кышкырабыз сезнеке чирик, сезнеке кыйгак. Газапларны, сагышларны. Көзнең үз назы. Моны сез белергә тиеш Бу инде. бер ретро җыр инде, юк. Ретро җыр микән ансын белмим. Әмма ләкин бу сезнең якташыгыз. Әйдә, көзнең үз назы. Сагышка бирелмә, җилләр. Башкортстанның халык артисты. Айдар Галимов. Дөрес, Айдар Галимовның нинди җыры? Көзгө җилләр. Дөрес, Айдар Галимов, көзге җилләр. Афарин, молодцы! Кыйгак. Менә бит 10 баллы сезгә биреп куябыз, дуслар. Шулай итеп,
İkinci turda ahırına yakınlaştı. Kızgı jiller bulsalar da eli köngüllerimizde. Yazgı jiller. Dostlar, efirde jırlау kitap şuru, birgeleşip oynayız, gülemiz, şayarabız. Şimdi 3-nji turga kelip jetkemiz oynuyoruz. Sizin karşınızda, bizning karşıda Baxetli Türküm otura. Baxetli Türküm yigitlerine şunday so'rab bereyim hali. Endi siz hozir so'ng'irada bek populyarlashib ketdingiz. Yangi jırlar, yangi kliplar tushirasiz. O'zingizda kuchlitirib, motoritirib ishlaysiz. Tag'in narsa bilan, tag'in endi jırlar bilan bizning tomoshalarimizni suyundirga o'ylaysiz. Шын aytganda uzoqlamay bizning chiqashaq birinchi debyutni klip albomimiz. Ham anda 12 jir bo'lashaq. Aning orasida tatarchada, boshqirchada ham 2 jir hatta ruschada bo'lashaq. Ruscha jırda kira. Siz Siz uzoqlamay tilda ketamiz. ishlaysiz. İştilede. Ay, aferin yigitler. Oңышlar sizge. Oңышlar yıldaş bulsun. Tamaşaçlarınız artıp dursun. Köp bulsun. Hem indi yigitlerge rahmet edip 3-nji turunu oynayalım aramızda birgeleşip. 3-nji turda ekranda hazır artistlar payda bulacak. Bir artist indi ol. Hem de lakin bir artist, iki artist birge koşulganda bir artist gelip çıkan. Mine kim bilen kim koşulganın sizge aytırga kerek bulacak. Kışkırı signallarınız bilgili. İhtibar ekranga. Aha. Kim bilen kim Kıygat. koşul... Kıygat? Aha. Birisi endi mında Fatihov. Atçı. Aha, Fatihov, Bayanis Fatihov. Aynur Fatihov. Aynur Fatihov. Aynur Fatihov hem... İkincisi. İkincisi kim bulurgan? İkincisi Qozon yigitlarning solisti. Aye, Qozon yigitlarning solisti. Kim alo? Aydar Aglamov. Çerik. Javob bulsangiz aytsangiz, sherik. Aydar Aglamov hem kim? Aynur Fatihov. O'ylab o'tiramiz. Siz o'zingizning fikringizni ayta olasiz. Aydar Aglamov bilan kim bo'lirga mumkin? Aydar Aglamov ekani belgili endi. Qozon yigitlarining kiyimlari, garmonlari, bayanlari ham tag'in bir o'ris artisti qo'shilgan. Aynur Fatihov tugul. Aydar Aglamov bilan 2 Qiygat. Aydar Aglamov bilan Stas Mikhailov. Stas Mikhailov ekan. 3 tugal javob. Sergey Lazarov bilan Aydar Aglamov bo'ldi do'stlar. Bunda endi Aydar Aglamov deb ikki komandada bek durust ettirib tugal etib aytdik, ammo lekin Sergey Lazarov topa olmadik. 5 balni Temli komandasına ham 5 balni Baxetli komandasına berib qo'yamiz da davom etamiz. Aha. Qiyqa. Filuz ham Salavat. Aferin, молодец. Filuz Kakirov ham Salavat Fathiddinov. 10 balni, to'liq 10 balni olib qo'yamiz. Davom etamiz do'stlar. Qiyqa. Qiyqa. Diana Tajiddinova bilan Liliya Xayrullina. Aferin Aygel. Temli komandasına shulay 10 balni berib qo'yamiz. Yana Tajdinov ham Liliya Xayrullina bo'ldi bular. Shulay do'stlar, bunda har komanda endi bu olib da keta, qishqiruv signallarida olishsa da, ammo lekin javoblari dirisalarining. Davom etamiz. Chirik. Aygel. Qiyqa. Leonid Agutin. Ham Rinat Rahmatullin. Mana eng ilgari bo'lib Baxetli Turkmenada to'liq 10 balni berib qo'yamiz. Agutin bilan Rinat Rahmatullin bo'ldi. Davom etamiz. Chirik Aygel. Gulnaz Asayeva bilan Gulnaz Asayeva bilan kim? Gulnaz Safarova. Aferin, Gulnaz Asayeva bilan Gulnaz Safarova ikkisi birga qo'shilgan. Mana evet, shundan da shulay. Ha 10 balni sizga berib qo'yamiz endi. Ham so'nggi sırada shulay birgalashib e'tibor bilan ko'zlarimizni yo'naltgan ekranga. Chirik Aygel, sen chirik Irka bilan Olina Ahmadshina. To'g'rimi? Shundir. Yo'liqdan ishaydi. Albatta shulay. Irka bilan Alina Ahmadshina 10 balni yanadan Temli komandasına beramiz. Rahmatlar aytamiz. Siz malatsy. 3-nji turda birgalashib motoritirib o'ynab chiqdik. Ko'chamiz 4-nji turga. 4-nji turda biz endi hozir sizin bilan birga kliplarni birgalashib, rus aytmishli обсуждать etib olamiz hali motoritirib. Qaraymiz boshdan klipni, kiysiz, jirsiz, mongsuz. Bu klip qayda tushirilgan, kim, nechik tatar klibimi, urus klibimi, bizning tatardan da klip bormi ekanida birgalashib, o'rtoqlashib, fikrlashib olsak qarayib. Ondan so'ng endi shusha klipga qo'yamiz jurlarni, mana qaysi jurga tangal turi kelganini siz so'ylab olasiz. Birinchi endi 4-nji turni boshlab jibar oldindan albatta Temli komandasi bilan o'ynaymiz.
Баштан сезгә күрсәтәбез. Игътибар экранга. Кем бу? Ага. Кем бу? Менә бит. Иртән торалар, күзләр буйлар, эшкә китәләр. Кемдер берде. Менә машина бәрде. Бу Күз буяганда да күзләр ачыла. Кеше берсең дә күзләр ачыла. Татар инде. Татар клипы тәбет. Нишеп күргәнем юк. Менә беренче мәртәбә күрәм. Һәм менә шундый көлү. Мондый клипны күргәнегез бармы гомумән? Беренче мәртәбә күрәм. Беренче мәртәбә күрәсезме? Ярар, мин дә беренче мәртәбә күрәмдер бәлки. Хәзер җыры белән бергә тыңлап карыйк әле. Сүзләре шундый күңелгә ятышлы. Монсы бер вариант. Монсы бер вариант, әйме? Бу килешмәй монда. Килешмәйсең, уже килешмәйсең. Уже килешмәй. Икенче вариантка күз салып узабыз. Ышкыны булып кердең күңелемә, шатлык өстәп минем гомергә. Ясын иде назларыңны тоеп, бәхеттә менә тыю гомергә. Монысы белән дә килешмәйсезме әллә? Üçüncü variant barmı? Üçüncü вариант юк. Менә ике генә вариант. ике Сез генә берсе вариант. белән дә килешмәскә мөмкинсез. Кайсы төгәлрәк, дөресрәк дип сайлыйсыз? Беренче точно подходит, Дэвид. Беренчесе подходит, не Нет, подходит. Yok birincisi точно. Туры киләме, юкмы беренчесе? Туры килmek yok birincisi. Икенчесе туры киләме? Скорее всего. Жавап Икенчесе. икенче вариант. Икенче вариант. Аллага тапшырдык. Экран бир безгә дөрес җавапны. Ышкыны булып кердең күңелемә, Менә бит. өстәп минем гомергә. Ясыны иде назларыңны тоеп, бәхеттә менә тыю гомергә. Интуициягә ышансаң, дөрес килеп чыктымы? Әлбәттә, 10 баллы сезнең тәмле командасына биреп куябыз. Молодцы. Менә хәзер бәхетле командасына да шундый ук видеоклип карыйбыз. Әмма ләкин башка төрлесен инде сайлау мөмкинчелеге сездән генә тора. Ага. Би, әйләнә, сикре. Мондый, татар клипында димәк, әби ак яулыктан, бабай түбәтәйдән булгач. Менә бийләр. Монда Кыш бабай да бар. Бигрәк продвинутый клип бу. Әйе. Менә бу бит әле. Кайсы каналдан күрсәтәләр микән? Менә карыйбыз инде, кайсы каналдан күрсәттеләр микән? Карыйбыз хәзер җырга салып. Сәгать 12 тулды, яңа ел килеп җитте. Күпме көттек бу көндә, күпме көттек бу сәгатьтә. Тотыгы Минут клип буймы? Тәрәңге кайфтар, йырлашыгыз биегез. Бүген бит безнең яңа ел. Кыш бабай килеп җитте, бүләкләрен тарат. Яңа елда рәхәтләнеп, дәртләнеп бии торган җыр бит инде бу. Менә тагын бер икенче вариант да бар. Ансында карап узыйк әле. Кар ява, мин киләм, син чыкмыйсың. Кар ява, җанымны син яралыйсың. Кар яуганга бабай белән әбинең сөйгәнен күрсәгез әле сез. Беренче тапкыр кар яуганын күрәләр диярсең. Кулда басып бийләр кар яуганга шатланып. Егетләр, кайсы вариантны сайлыйбыз? Без бик каты уйларга баттык. Монда инде ике генә вариант. Беренчесеме, икенчесеме? Мин беренчесе дип уйлыйм. Син беренчесе дип уйлыйсың. Беренчесе кем башкарды әле? Радик Бездә килә. әйтәләр. Радик Юлашин башкарды. Икенчесе Мин тоже беренчесе уйлыйм. син тоже беренчесе дип уйлыйсың. Радик Юлашин булгач инде Башкортстаннар якташлар берсен-берсе поддержать итәргә тиеш. Ул да Элвин Кредит булыйк. Җавап дөрес микән соң? Беренче вариантны калдырабыз, әйме? Беренчесе калдырыгай. Калдырабыз беренче вариант. Элвин Кредитның яшь чагы түгелдер бит бу? Бәлки яшь чагыдыр да. Бәлки яшь чагыдыр. Әз генә яшьсезрәк вакыты. Әлбәттә, беренче вариант дөрес булмады, дуслар. Икенче вариант иде. Руслан Трапезников кар ява дигән клибы белән. Ярар, борчылырга урын юк, дуслар. Бу турда 0 гына балл. Әле бит безнең 5нче тур бар. Менә 5нче турда балларны күбрәк итеп тупларбыз. Күчәбез 5нче турга. Бу
Бу 5-нче тур дуслар безгә әле яңа гына килеп кушылган, яңа гына килеп кергән турларыбызның берсе. Без бу турда бергәләшеп инде Алла бирсә җырларны тыңлаячакбыз. Җырчылар матур итеп үзләренең җырларын җырлый башлыйлар да һәм кыпылт кына җыр сүнә ниндидер сүзен әйтеп бетермәячәк. Менә шул сүзне сезгә дәвам итәргә кирәк була. Дөрес итеп, төгәл итеп дәвам итәсез икән, әлбәттә тулы баллы алып куясыз инде. Бәхетле төркеме. Сезнең белән уйный башлыйбыз. Аннан соң сезгә күчәрбез. Тәмлек төркеменә, тәмлек командасына. Тыңлыйбыз беренче җырда. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Яшьлегемә кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басылыр әле. Афәрин егетләр, афәрин. 10 баллы куябыз. Кайтам әле, бер җырлап узам әле. Йөрәгемнең әрнүләре бәлки басылыр әле. Менә бит дөрес дигән җавап булгач, куанып 10 баллы биреп куябыз инде сезгә. Хәм, дәвам итәбез. Чираттагы тагын бер җырны тыңлыйбыз. Ромашкалар, өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә минем кебек. Ага. Ромашкалар, өмет чәчәге ул, кояшны ак бәхет өләшәм минең кебек мәхәббәт өчен. Мәхәббәте өчен бурычларын түли алмый бетерешә. Шулаймы? Юк. Юк. Яшәр өчен җирдә көрәшә. Юк. Ага нинди вариант булырга мөмкин? Мәхәббәте өчен соңгы тажга кадәр көрәшә. Менә Шулаймы? шулай. Шулай. Шулай булгач инде димәк, тагын 10 баллы сезнең командага биреп куябыз. Соңгы тажга кадәр. Өмет чәчәге ул, кояшлы ак бәхет өләшә минем кебек. Мәхәббәт өчен Соңгы тажга кадәр көрәшә. Эй, рәхмәт җегетләр, инде 2 җырга да дөрес җаваплар бирдегез, 10 баллны алып 20 балл тупладыгыз һәм күчәбез тәмле командасы янына киләбез. Армадыгызмы? Юк. Армадыгыз инде, карап утырып рәхәт итәйме? Сезгә дә шулай ук җырларны тыңлатабыз һәм дәвам итәргә кирәк була. Киттек. Мине дә сезнең кебек яшәп гомер сүтәм, сезнең кебек язмышымнан бәхет көтәм. Әрнүләрдән елыйм, шатлыклардан көләм. Әрнүләрдән елыйм. Миңа гына тормыш матур булмасын беләм. Дәвамы шулай булырга мөмкинме? Миңа гына тормыш матур булмасын беләм дип җырна бетермим. Бүтән вариант. Акча барда тормыш җайлы, шуны яхшы беләм ди. Монсы кызык вариант әйме? Һәм тагын бер варианты бар. Үзе кыен, үзе рәхәт тормыш буйлап киләм ди. Өченче була. Һә? Өченче вариант. Өченче вариант. 51-нчеме? Беренче варианты да кызык бит әйме? Дөрес тә булырга мөмкин. Миңа гына тормыш матур булмасын беләм. Юк инде бер өченчесе. Үзе кыен, үзе рәхәт тормыш буйлап киләм. Шулмыни? Шулмы? Әйе. Әлбәттә дөрес, әлбәттә шулай. Үзе кыен, үзе рәхәт тормыш буйлап киләм дип җырлый Әнвәр Нургалиев. Мине дә сезнең кебек яшәп гомер сүтәм, сезнең кебек язмышымнан бәхет көтәм. Әрнүләрдән елыйм, шатлыклардан көләм. Үзе кыен, үзе рәхәт тормыш буйлап киләм. Менә Әнвәр абыеңның менә шулай матур иттереп, кулларын салмак кына селкеп җырлап тора, булаймы? Һәм дәвам итәбез. Тагын берсенә күз салып тыңлап узыйган. Күзләрдән соң язга ерак әле, араларда салкын кышлар бар. Ярый әле күңелләрне кышын. Ярый әле күңелләрне кышын җылытырга норка туным бар. Якын дуслар бар. Якын дуслар бар. Якын дуслар бар? Шулай диме? Менә хәтта мин вариантларын да әйтмәдем. Тыңлайбыз. Юк, якын дуслар бар. Җылытырга дәртле йөрәк бар ди. Җылытырга якын дуслар бар дигән вариант та бар. Кайсын сайлыйбыз? 2 вариант.
3 variant. İki yakın dostlar. Yakın dostlar деп bilмеймін. Yakın dostlarınız Yakın ailesiymiş. dostlar. No tınlap qarayız. Күзләрдән сыз язга ерак әле. Араларда салкын кышлар бар. Ярый әле күңелләрне кышын жылытырдай. Якын дуслар бар, дуслар бар. Менә бит якын dostlar var. Benim işte. Dürüst. Aferin, aferin. 10 ballı sizə verib qoyağız. Bu 5-ci turda indi siz hər birinizdə dürüst cavablar aytıb 20'şer bal topladınız. Менә dostlar indi әле генә башланып киткән булса җырлау ки уйный ахырына да килеп җиткәнбез. Хәзер 5 турга да нәтиҗә ясап, кайсы команда ничә бал туплап, ничәнче урынны яулаганыгызны әйтер мизгилләр килеп җитте. Шулай итеп достlar инде менә беренче урынны яуладыгыз бит сез. Менә бер алкышлап алыгыз үзегездә, куанып, шатланып, сөенеп. Инде беренчеме, икенчеме, ничәнче урын алсаң да иң мөһиме җырлауга килеп, үзеңне күрсәтеп, аралашып, тамашачылар белән күрешеп, бергә утыру үзе бер гомер диләр. Бер күрешү чыннан да бер гомер дуслар. Һәр вакытта булган тамашачыларыгызны шатландырып, куандырып, сөендереп кенә торган насыйп булсын сезләргә. Ә инде ахырдан үзебезнең дәртле матур җырларыбызны җырлап, саубуллашып куйыйк әле бу атнага. Yazның нуры жылытмаса, бергә салкыны тия. Әллә назлар җитмәгәнгә, шәшәк атмаган шия. Шия, шия, ялгыз шия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя, шәшәк атмаган шия. Шия, шия, ялгыз шия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя, шәшәк атмаган шия. Карашымнан аңларсың дип, күзләремне яшерәм. Хисләремнең бары белән, тугры сырдашым шиям. Шия, шия, ялгыз шия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя, шәшәк атмаган шия. Шия, шия, ялгыз шия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя, шәшәк атмаган шия. Сулышымнан аңлыйсыңдыр, йөрәк тынгысыз тибә. Хисләремнең саф шишмәсе, дөнья күргәнче кибә. Көя, көя, йөрәк көя, яшерен генә сөя. Минем сөюдән янганны, әллә аңлыйсың шия. Шия, шия, ялгыз шия, моңаеп башын ия. Минем сөюемдә гүя, шәшәк атмаган шия. Минем сөюемдә гүя, шәшәк атмаган шия. Шәшәк атмаган шия.